19 май көнне Башкортстан Республикасының Сукырлар өчен махсус китапханәсендә минем кадерле якташларым циклыннан Уфа Нур Татар дәүләт театры артисткасы, Башкортстанның халык артисты Рәсимә Гайфуллина белән иҗади очрашу узды. Иҗади очрашу бик матур һәм җылы узды. Рәсимә Гайфуллина башкаруындагы рус һәм татар телендә җырлар, бөек татар классигы Габдулла Тукайның шигырьләре яңгырады. Театр уйнатадыр, җырлатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлен, көлерсең, көлерлек булса, булмаса, җыларсың. Шулай ук китапханәнең укучылары үтенече буенча Рәсимә Риф кызы үзе катнашкан спектакльдән монолог укыды һәм әңгәмәдәшләрен кызыксындырган аның балачагы, яшьлеге, ничек иҗат юлына басуы турындагы төрле сорауларга җавап бирде. Мондый очрашулар начар күрүче кешеләр өчен бик зур әһәмияткә ия. Быел без кадерле безнең якташлар дигән мероприятиелар үткәрә башладык. Бүгенге мероприятие икенчесе, беренчесен без молодежный театр артистлары белән очрашсак, менә бүген инде без Рәсимә Гайфуллина белән очрашабыз. Бу мероприятиенең әһәмияте бер сүзсез дә бик зур, чөнки безнең укучылар театрга йөри алмыйлар. Мин әйтеп үткән идем, инде алар кинога да йөри алмыйлар, театрга да, концертларга да бик еш йөри алмыйлар. Шуның өчен бүгенге шушындый матур мероприятие аларның русчалап әйткәндә прикосновение к прекрасному булып тора. Һәм инде алар шуңардан соң дәртләнеп, үзләрендә шигырь язу, җырлау, шулай ук ансамбльләргә йөрү, шундый сәләтләрен ачып җибәрәләр дә һәм бер төрле үсешеп, шул хәтле самоутверждаться итеп китәләр инде. Шуның өчен без әйтеп үтүмчә социокультурный революционный центр буларак без шундый эшләрне эшләргә тиешбез. Очрашу тәмамлангач, китапханәнең укучылары артистка белән бергә фотосурәткә төштеләр. Бу уникаль китапхана белән якынрак таныштырып үтәсе килә. Безнең китапхана 1935 елдан эшли. Менә теге елга инде безгә 85 ел була. Китапханабыз бик зур, бөтен республикада 49 библиотечный пунктыбыз бар. Һәм инде менә 2012 елдан бирле тактиль китаплар чыгара башладык. Без үзебез брайльчә чыгарабыз, әйтеп үтүемчә дискларда китаплар чыгарабыз һәм инде флеш-картларда. И безнең коридор элек бушые, хәзер без менә үзебезнең укучыларыбыз өчен шушындый картиналар элә башладык. Нишләп менә сукырлар аларны бит күрми дигән сораулар мөмкин булырга мөмкин. Шушылай итеп куллары белән генә терәлеп тә сизәләр икән, салкын төс булса зәңгәр, җылы төс булса ул кызыл икән. И шулай итеп аларның күрү сәләтләре ныгаеп китә икән. Безнең укучыларыбызның иң яраткан отделы бу сектор организации делового чтения и досугового чтения. Безнең шундый матур детский центрыбыз бар. Әйтеп үтүемчә, Республика Башкортстан президенты гранты алган идек без 100 мең һәм шуңарга без шулай итеп аны матур итеп оформлять иттек, матур итеп рәсемнәр төшердек. Балалар яратып йөри безнең бу бәләкәй генә булса да кабинкабызга. Монда безнең китапханаларга хас булмаган тоже шундый психологический әйберләребез бар. Сухой душ, сухой бассейн, шундый йомшак кына креслоларыбыз, шундый дидактический материаллар. Балалар монда бик яратып йөри һәм инде безнең бүгенгә 6 атна саен йөри торган укучыбыз да бар. Сюжетны Эльвина Дашкина, Гөлназ Мөхәммәдиева һәм Азат Байтирәков әзерләде.